Карагыз әле, нәрсә таптым мин? Бу Көмеш кыңгырау газетасы. Бу Көмеш кыңгырау газетасы гына түгел, бу минем өчен бик зур байлык. Монда Көмеш кыңгырауның төрле елларда чыккан соннары, номерлары, төрле елларда чыккан газеталары бар. Һәм шуны әйтәсем килә, Көмеш кыңгырау белән минем язмышым мин туганчы ук инде бәйле булган. Бәйләнгән. Менә мин үзем 2003 елда тудым, ләкин менә монда игътибарлырак карасак, 2001 елгы газетада бар, 2002, 2003 елгы газетада бар. Бу мин туганчы, минем апам шулай һәрбер санын җыйган. Мәсәлән, менә монда 2001 елгы Көмеш кыңгырау газетасы. Карагыз, 104 номер, 27 декабрь. Бу инде 2001 елның соңгы газетасыдыр. Иң беренче газетасы миндә булганы. Хәзер карыйбыз. Менә 11 майдан, 38 номерлы. Карагыз, күпме газета монда. Бу бит шундый байлык, искиткеч байлык. Менә мондай 2001 елда менә шушындый Көмеш кыңгырау редакциясеннән шушындый кичкенә генә китапчыклар, газеталарда чыккан. Карагыз, Гөлчәчәк, Бар хикмәт исемдә. Шундый кызык. Һәм менә монда инде 2002 елгы Көмеш кыңгырау газетасы. Шулай ук айрым-айрым китапчыклар, батырлык эшләр иде. Менә күрәсезме, барысы да шундый кызык, искиткеч. Һәм буларны миңа каравы үземә дә рәхәтлек бирә, күңелемне күтәрә. Карагыз әле. Барысы да җыелган. Менә монда бу 2002 елның бүтән номерларда бар дисәң дә була. Менә 9 гыйнвардан башланган бу 3 номердан һәм 98 номердан бетә 11 декабрь. Һәм шушындый китапчыклар. Менә монда 2003 елгы Көмеш кыңгырау газетасы. Кызганыч 2003 елгыныкы әзрәк, ләкин шулай да алар барысы да бар. Һәм инде 2003 ел ул мин туган ел, үземнең туган көнемдә чыккан газета юк микән дип караган идем, кызганычка каршы юк. Һәм шулай ук шушындый китаплар килгән була Көмеш кыңгырауда. Менә булар инде 2013, 2012 елгы газеталар. Буларны мин үзем җыйдым. Карагыз әле. Нинди байлык бит бу.